Хөрмәтле Зеланд ТВ каналын караучылар, безнең телеканалда һәм интернет сәхифәсендә пресс-мониторинг дигән хикмәтле бер рубрика бар. Менә шушы рубрикада тамашачылар, газет укучылар һәм экспертлар фикерләрен әйтәләр. Милли мәгълүмат чаралары ничек яши, ниндиләрен кулланам, нинди каналлар карыйм, ниндиләрен карамыйм, нинди булырга тиеш милли газет, журнал, радио, телевидение һәм анда нинди яңалыклар булып ята. Бүгенге экспертыбыз яшь журналист Саша Долгов, ал Азатлык радиосында, башка газетләрдә даими чыгыш ясаучы. Инде Саша менә шушы сорауларга. Саша хәр Азатлыкта түгел, кайда эшлисез? Мин әлеге вакытта күп газетларга язам, берничә газетка язам дип әйтегәндә, интернет сайтларга язам. Булай татар иле нәрсә ул? Татар иле социаль челтәрендә эшләүче булып саналам. Бу социаль челтәр бик яңа эш бит инде бу. Нәрсә булай инде ул? Бу интернетта берничә өлештән торган, беренчесе информацион өлеш һәм ресурс өлешләрен берләштерелгән, ягъни сайтларны, энциклопедияны, татарның масс-медиа чараларын, то есть инде мультимедияны берләштергән һәм инде социаль аралашу челтәре булган татар иле порталы проекты була инде бу. Шулай булгач, Саша Долгов милли мәгълүмат чаралары турында әйтергә сәләтле, иң әзерлекле заман кешесе. Саша, үзең булып та кара һәм тамашачы, укучы булып та кара. Ни хәлләр соң безнең моны? Газетләр кая бара, журналлар кая бара, һәм ниндиләрен кем ничек куллана һәм ничек кулланмый. Аннан соң күчербез телевидениегә һәм интернетка. Юк, менә монда хәзер бөтен масс-медианы караганда, аны өч төркемгә бүлеп карарга кирәк инде. Аның беренчесе интернет масс-медиа, иң югары үсеш алган бүген, икенчесе телевидение, радио һәм өченчесе газет, матбугат инде. Безнең күп очракта татарлар дип әйтегәндә басымны ясыйлар шушы газет вариантка һәм бездә күпчелек үсеш алган газет вариант. Шулай да хәзер инде интернет сайтлар, порталлар, челтәрләр яхшы гына үсеш алды. Инде телевидение безнең интернетта менә Зеланд ТВ башланып китте, башка андый әйберләр юк. Һәм бу классификацияны да тагын ике төркемгә аерып була. Беренчесе дәүләти, икенчесе инде шәхси гади әйтик инде. Менә бүген шәхси газетлар шул вакытлар безнең газет юлдашлар гөрләп үсеп ятканда, дәүләт газетлары бик авырлык белән генә инде баралар, бигрәк тә журналлар, аннан килә дәүләт газетлары бик авырлык белән генә баралар. Сәбәбе нәрсәдә? Гомумән безнең татар укучысы юк, җитди язмалар укый торган ниндидер бер аудитория юк, ягъни интеллектуаль база, шушыны укучы база ул тәрбияләнеп җитмәгән һәм менә совет чорында бәлки сияси язмалар әз булгангадыр, менә шушы безнең катлам формалашып китә алмады, шушы совет чорындагы сияси язмалар булмаганга дип саныйм инде. Бездә күбрәк менә шушы иҗтимагый вакыйгаларга корылган язмалар инде. Менә аны совет чорыннан килә инде ул, газетлар, журналлар һәм икенчесе инде совет чорыннан чыгып җитә алмады, пропаганда баганасы булудан туктай алмадылар. Менә ватан Татарстаннар, алар социалистик Татарстаннар шул бер юнәлештә баралар. Дөрес инде күпмедер үзгәреш сизелә хәзер. Нәрсә эшләргә кирәк? Безнең бит инде бүген 75% халык ул яши шәһәрләрдә, безнең авылларда инде күпчелек әз калып бара. Но әгәр дә без ул балансны чагыштырсак, безнең күпчелек укыйлар авылларда инде, күпмедер шәһәрләрдә укыйлар. Шәһәрләрдә менә нәрсә укыйлар? Шәһәр халкы укый. Әзме күпме интернет вариантны инде, газетларны укый. Инде һәм телевидение карый, радиосы бар инде. Инде менә чагыштырганда шәһәр халкы күбрәк шәхси газетларны укый. Безнең газет Акчарлакны, Юлдашларны, шундый газетлар укый. Менә алга таба ничек булыр менә бу газет журналларның мониторингын караганда һәм аны кем укыйсын билгеләгәндә, әлбәттә безнең ниндидер менә бер интеллектуаль база формалашып китсә, безнең һичшиксез менә шу газетларны укучы булачак. Зеланд медианы да караучы булачак, Татар Таймны да укучы булачак. Менә шулай. Иннән ары төп проблемаларның берсе безнең газетларыбыз, матбугат гомумән бик тар бер кысага кертелде, тар форматка кертелде. Ул шушы милли тема дип әйтик инде, шуннан ерак китә алмадылар безнең сияси газетларыбыз да дип әйтик, сияси газетларыбыз юк дисәк тә була инде. Икътисади татарда гомумән икътисад журналистикасы юк. Бүген иң кирәк бизнес, икътисад, инвестициялар. Самарада чыккан 1906 елларда икътисад дигән журнал.
аны иште беләбез, ләкин бүген менә иң кирәкле тармак Татарстанның менә гөрләп үскән тармагы безнең андый ниебез юк. Гомумән менә ничек иттереп формалаштырырга була шәһәр укучысында инде газет журнал уку әйберен, ул да булса инде бүтән кафеларда, бүтән рестораннарда татарча журналлар ятырга тиеш, сыйфатлы, әйбәт форматта, әйбәт ниде кагазда чыгарылган. Менә шундый ниндидер бер стереотип туарга тиеш. Газетләрдә куелсынмы? Менә үзең нинди газетләрне укый? Шәһри, Ватанның, Татарстан яшьләре күз саласыңмы көн сайын? Мин бүтән газетларга да күз салам. Менә без тәнкыйтьлебез, ләкин башка газет булмагач, аларны укымыйча да ярамый бит. Бүтән газетны укыйм мин үзем. Бүтән газетларны карап барам. Интернетында Шуларны укып акыллы булдың инде. Акыллы булдым дип әйтеп булмый аларны укып, ләкин мин бүтәнесен карап барам. Бүтән әйберләрне һәм аларның чыгып ятуы үзе бер яктан карыйсың бит. Менә Ватан Татарстанны бер көн укып утырдым. Бер дигән газет. Бүтән тема бар анда. Ну, нәрсәдер безнең халыкка инде Халык үзе бизә башлый һәм ничектер ялкаулана яки җитди мәгълүматтан китә башлый. Нишәтәбез бу халыкны? Башка халкыбыз юк. Җитди мәгълүматтан китмәсен өчен аны күпмедер дәрәҗәдә шушы шоу-бизнес, бизнес, икътисад темалары белән дә мавыктырып торырга кирәк һәм ара-тирә ниндидер бер винегрет ясарга кирәк инде. Менә мин үзем кай вакыт язгалыйм керәшеннәр өчен чыккан Туганайлар газетасына. Кстати, туганайлар.ру сайты да бар интернетта. Менә безнең ул газетада күбрәк шушы культура темалары бара инде. Халык әйтә, безгә культура гына кирәкми, безгә авыл хуҗалыгы кирәк, безгә бәхәс кирәк, безгә инде менә шушы инвесторлар, фермерлар, ягъни менә шушы шәкәләш кирәк инде дип әйтәләр инде. Менә шушы әйберләр булырга тиеш. Без халык белән бергә барырга тиеш. Халыктан аерылсак, халыктан аерылсак, безнең бер нәрсә килеп чыкмаячак. Менә мин ди парктан барам ди, һәм мин парктан барганда ничек иттереп паркны исән сау чыгарга тиеш. Менә шушы сорауларга җавап бирә алса газет. Ну мин булай баналь әйберне әйттем инде. Газет ул бүтән әйбердә ярдәм итәргә тиеш. Саша Долгов быел университет дипломы алага. Сашаның мәкаләләрен, чыгышларын кайда карарга, кайда эзләргә? Татар заманыдыр инде. Беренче чиратта татар заманыннан да карап була, туганайлар.рудан да карап була. Аннары башка берничә сайтта да инде. Гомумән Акчарлы газетасына да язгалыйм мин. Шушындый ниләрдә карап була. Хөрмәтле Зеланд ТВ тамашачылары, пресс-мониторинг дигән хикмәтле исем астындагы безнең мәгариф мәгълүмат чаралары турындагы тапшыруларда эксперт буларак Саша Долговның да чыгышларын, анализларын, диплом алгач бигрәк тә әле җитди, тирән анализларын шундый ук көтеп торыгыз. Без укысак та, карасак та, карамасак та бу милли мәгълүмат мөхитен өйрәник әле һәм кешеләргә дә аңлатыйк. Һич югы исләренә төшерик халыкның. Шундый газетлар, журналлар бар, журналист дигән һөнәр бар. Татар мәгълүматсыз татар милләте булмас мөгаен. Чыннан да бик дөрес әйттегез. Һәм менә Зеланд медианың шушы тармакны алып баруы миңа бик ошый. Безгә әнә урамда халыктан да сорарга кирәк инде. Сорарбыз урамда да. Девушка, можно вас на секунду только? Да, здравствуйте. Вот какие газеты вы читаете и узнаете о Татарстане, Казани, какие радио и телевизионные каналы? Ну вот, как бы я лично не читаю ни газеты, ни телевидение не смотрю, потому что считаю, что там ничего хорошего нельзя подчеркнуть, политику не вмешиваюсь, и в таком духе. Мне больше как бы нравится, то есть культура этого города, какие-то выставки, музеи, вот это мне все привлекает, поэтому я слежу за анонсами, за афишами и хожу, стараюсь больше в музее, какие-то достопримечательности смотреть. То есть вот так вот. А меня интернет? Привлекает. Ну, в интернете, скажем так, я тоже мало сижу в силу того, что нет времени. Вот. А вот что было в Казани 100, 200, 1000 лет назад? Какие народы тут жили? Не интересно разве? Интересно, я как раз-таки вот стараюсь, то есть узнавать, ходить вот в какие-то национальные музеи, на выставки, все в таком духе. То есть... А чтобы какие-то языки или какие песни, какие звучат, интересно? Чем интересно. Вот определяется лицо Казани, Татарстана? Да, интересно, вот я как раз-таки говорю, то есть я все это сейчас черпаю, потому что мы 3 года только в Казани живем, но мне здесь все жутко интересно, вот. Нравится Казань. Средства массовой информации пока у вас в немилости, да? Не люблю, я считаю, что там мало что можно написать хорошего. Может быть, взаимно не полюбили еще?
Не знаю, журналисты, по-моему, всегда все либо преувеличивают, либо это желтая пресса, поэтому... Желтую неохота? Нет, Это же интересно, конечно. смешно. Нет, абсолютно, я считаю, что это... Шоу-бизнес, какие люди, с кем Абсолютно, меня подружились. это не интересует, я считаю, что Опять все это поженились. ниже уровня. Нужно черпать информацию именно из таких Значит, источников. серьезная девушка. Да. Относительно к интернету, вот вы как относитесь вообще к существованию интернета? Это хорошо или плохо? Ну, в принципе, это хорошо, как бы за интернетом будущее, потому что ту же информацию кто-то для себя видео, то есть каждый для себя, что надо, оттуда почерпнет, и это удобно, что, допустим, телевизор, как вот, допустим, он стационарный, вы только дома можете его посмотреть, или какие-то новости, или видео. А телевидение, то есть те же сейчас планшетники есть, они легкие, то есть в дороге, везде, где угодно, вы можете в интернете все, что вам нужно, просматривать. Так это наше будущее. Да, в принципе, да. Да. Мгм.